Әйтерсез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Курган өлкәсе Эшкен авылына сәфәр. Бүген авыл ничек яши, бүген монда нинди үзгәрешләр, төзелеш эшләре башланганмы? Халык белән аралаштык. Казанда Эмиль Җәләлетдиновны искә алдылар. Һәрбер җырның эченә кереп, шигъриятенә кереп, хис белән, һәрбер үзенчәлеген тавышы белән күрсәтә торган җырчы иде. Свердловский өлкәсе Березовский шәһәрендә татар хәрәкәтен җитәкләүче Фрида Насретдинова. Шушы татар хәрәкәтендә булу белән, татар милләттәшләре белән аралашу белән үземә рухи ризык алып яшим. Татарның талантлы балалары Казакъстанны яулый. Бу проектта шул зур сәхнәдә Казакъстанда халыкара конкурста үзене күрсәтү, ул үзе бер җиңү безгә. Инде узган тапшыруларыбызда хәбәр иткән идек. Курган өлкәсе Шадрин районы Эшкен авылы 7 май көнне булган янгыннан бик күп зыян күрде. Бөтен дөнья халкы дәррәү күтәрелеп ярдәм кулын сузды. Без исә изге гамәл кылучылар хакында һәр даим җиткереп килдек. Бүген авыл ни хәлдә? Нинди яңалыклары бар? Төзелеш башланганмы? Шундый сораулар белән без кабат юлга кузгалдык. Сезнең игътибарыгызга Ләйсәнә Садретдинованың Курган өлкәсеннән махсус репортажы. Җәй уртасы, урамда 42 градус кызу. Без Курган өлкәсе Шадрин районы Эшкен авылында. Инде белгәнегезчә, 7 май көнне әлеге татар авылы янгындан бик каты зыян күрде. Билгеле инде янгыннан соң тиз арада ярдәм кулы сузды бөтен дөнья татарлары. Шулай ук Татарстан Республикасы да. Без берничә мәртәбә әлеге авылда булып, сезгә җиткереп тордык. Нинди үзгәрешләре бар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген авыл ничек яши, бүген монда нинди үзгәрешләр, төзелеш эшләре башланганмы? Халык белән аралаштык. Иң беренче бу авылга килеп төшкән Татарстан Республикасы делегациясе һәм инде башка төбәкләрдән килгән милләттәшләребез иң беренче мәчеткә юл алды. Бу көнне авылда бик күп чаралар күздә тотылган. Аның беренчесе яңа фельдшер-акушерлык пункты ачу. Мы с вами понимаем значимость сегодняшнего мероприятия. Действительно, ФАП, который мы сегодня открываем, был выстрадан, скажем так, в первую очередь по поручению губернатора Курганской области Вадима Михайловича Шумкова. Һәрберебезгә исәнлек, саулык, иминлек, Аллаһ насип итсен. Бүтән бу афәтләр монда булмыйча, һәр вакытта да сезгә үзебезнең татарларның сабан туйларына бүтән бәйләнергә килеп, монда бер-беребезгә рәхмәт әйтеп, елмаеп, зурлап, тәмле ашлар ашап, тагын килергә дип айтып китәргә. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә күргәнегезчә, яңа сәламәтләндерү үзәге ачылды. Безгә бик бу әйбәт булды хәзер. Губернаторыбызга да бик зур рәхмәт. Шундайын кратчайшие сроки шул сәламәтлек җирне солган өчен. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без һәр вакыттагыча Эшкен авылына килеп керүгә, менә халык белән очрашып йөрибез. Җитәкчелек шулай итә, делегация монда килгән. Һәм инде һәр кемнең нинди үзгәрешләре, менә бу юлы инде без күрәбез. Монда шулай ук сертификат ярдәмендә аның ярдәме белән төзелә башлаган йортлар күренә, менә инде алар өчәү, менә без уздык. Мы являемся здесь подрядчиками 2 домов. На сегодняшний день залиты фундаменты, на оба дома залиты фундаменты. На первом доме ведется кирпичная кладка, на второй дом сегодня ребята тоже вышли и выкладывают цоколь. Аллага тапшырып эшне башларга кирәк. Ярдәме килә ул. Мы, застройщики, представляем компанию «Михайловский дворик», город Тюмень. У нас в Вилдусе поднимаем 10 домов. Ирина у нас первая идет по счету. Согласно поступивших средств, сегодня заливаем ей после обеда бетон. Будем поднимать брусовой дом. Мен сақтап йөргән, монда базавларым үлде, монда үрдәкләрем үлде, нәмәләрем үлде, животныйларым үлде дип сақтап йөрдем. Сейчас вот радуюсь. Без бүген килдек, Равил хәзрәтнеке поручениесе белән бер йорт салабыз монда, бар многодетная семья, вот Эдуард Эфенди монда 9-дан 7 квадратный метр. Алла берсә, кышка хәдәр салып өлгерәбез. Рәхмәт, что булышкалы килгәннәр. Менә укытучы кызга Аринага үй салабыз. Безне попросили, шул Ай җегет Рамил Кемов. Шуның аша эшлибез. Агач йорт була инде. Агач йорт була, брустан. Бу йортны ясый Фатихян абый Нижневарский Шакирьянович. Мегион Шахарые. Рафаил Рафхатович бөтенсен җыйды да, үткәрделәр оргкомитет и
Менә шул өйне ясый башладылар. Менә шундый агач, эрбет агачыннан төзелә торган йорт, Алла бирсә, 1-20 көннән соң әзер булачак. Дәвам итәбез сәяхәтебезне Эшкен авылында. Менә бу йортны Самара өлкәсеннән милләттәшләребез сала. Монда безнеке эшли комплексны безнең иләр, мәхәллә бер эшли, мөфтият. Монда в основном Расих хәзрәт, Ленар городская автономия, Рафик Бадамшин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә монсы Чувашстаннан бүләк дип әйтик. Гомумән, бу Эшкен авылы янганнан соң иң беренчеләрдән булып ярдәм кулы сузган милләттәшләребез нәкъ менә Чувашстаннан дип беләм. Менә бу кайгылы хәбәрне ишеткәннән соң һәрбер мәчетләрдән мөрәҗәгать булды, ничек булышлык күрсәтик дип, авылда кала торган кешеләр булсын, һәм үз авылына файдалы кешеләргә булышык дигән менә шундый тәкъдим булды. Аллага шөкер, без аны Чувашия мөселманнарының көче белән бүген йортны тулы күләмдә тезеп, җиңеп чыгырлык әйберләр барысы да китерелде. Бүген Курган өлкәсенең Шадринск районы Йолдыз авылында татар эшмәкәрләре һәм иганәчеләр ярдәме белән 8 йорт төзелә. Татар авыллары ишмасы. Йортны салып бетерде һәм ут кертте. Алар әйе. Мебель кайтты. Мохаес кая. Шаммай хат. Безнең киләсе тукталышыбыз ул мәктәп алды. Монда беләсезме, менә күпме бала тезелгән, аларның һәрберсендә велосипед, рюкзак, ул анда инде китаплардыр. Шулаймы, егетләр? Ул мәктәп һәм инде мәктәп күлмәкләре. Ничек сезгә? Әйбәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә, авылны саклау һәм төзекләндерү, торгызу дигән вакытта аның нигезе эшмәкәрлектә тора. Һәм менә биредә бу авылның данлыклы эшмәкәрләре. Әлеге эшмәкәрләргә Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы тарафыннан менә әлеге 2 тракторны тапшырабыз. Алхамдулилlah, бик әйбәт безгә ярый. Яңа булмаса да ярыймы? Ярый, менә институттабыз, бодайлар монда институтта күпме үсмәстә бер-берне урнаштырырга кирәк, тиегәлне кирәк, шуңа ризабыз, как говорится, зур рәхмәт. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Милли шурасы бюро утырышы да нәкъ менә шушы Йолдыз Эшкен авылында узды. Билгеле инде аңлашыла ни өчен әлеге утырышның нәкъ шушында узганы. Монда бюро әгъзалары үз күзләре белән күрделәр бу авылның торышын һәм әлбәттә утырышта бу эшкә уздырылган гамәлләргә нәтиҗә ясалды. Эшкен авылында тагын бер күркәм матур мизгел, бәхетле мизгел. Эшкен авылы мәчетендә бүген никах туя. Без таныштык буның белән киске чактан. Песочницада уйнаганы, миңа бер 10 яшь, аңа бер 8-9 яшь булганда үзенең белгәнек уже. Асыгыны миңа бер 16-17 яшь булганда ул авылга кайта да, мен карам, о, әле матур кыз китеп бара. Ну и все, шундан мы уже начали встречаться как бы. Без отпуска и по распределению межвоенный. И будем на Ставропольский крайга китам служить. Бәхетлемен, бик бәхетлемен. Бөтенегезгә дә бик зур рәхмәт. Я очень рада, что настал этот день. Әйбәт яшәсеннәр. Әйбәт булсыннар. Туй бәйрәмен эшләгән минең внугым өчен, минең киленем өчен бурыгызга да зур рәхмәт. Түгел, әнисенә түгел, сезгә түгел, именно кызга бирергә тиеш. Махрны бирдеңме, яки бирәсеңме? Нәрсә ул? Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, Пәйгамбәребезнең сөннәте белән никах булды. Атүнеккә ватан юргала. Сәлам булсын, татлы булсын. Шулай күтәреп кертәләр. Күп нигезгә күтәреп кертәләр, күтәреп бастыралар. Күтәреп булды. Алкышлабыз аны, килен. Төште, күп нигезгә төште. Субханаллах, мәшәаллах. Барыбызда үзебезчә, татарча, милли, матур булды. Көтмибез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә шушындый матур иттереп килен төшерделәр. Ә минем янымда Татарстан Республикасының Мөслим районыннан килгән Мөслим тугайлары. Мөслим тугайлары ансамбле искиткеч матур иттереп шундый чын татарча туй эшләделәр. Әлбәттә, менә яңа торгызылган, төзекләндерелгән авылда беренче никах уку ул әлеге авылның яңарыш символы булып тора.
һәм без яшьләргә бәхет, шатлык, озын, бәрәкәтле, мул тормышлар теләп калабыз. Амин, шулай булсын. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, татарлар Эшкен Йылдыз авылы Курган өлкәсе. Татарстан Республикасының Милли музейында Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Эмиль Җәләлетдиновны искә алдылар. Бу көннәрдә аңа 90 яшь тулган булыр иде. Гомере буе халыкка хезмәт итте, сәнгатькә, республикага тугры булды. Аның репертуарында татар, рус һәм чит ил композиторларының арияләре, романслары иде. Эмиль Җәләлетдиновны искә алу кичәсен Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы һәм Милли музей оештырды. Тулырак киләсе сюжетта. Эмиль Җәләлетдиновны искә алу кичәсе Алмаз Мөнасыйповның Тукай әһәңнәре циклы белән башланды. Бу гаҗәп тә түгел. Эмиль Җәләлетдинов үз вакытында аны беренче булып башкарган җырчы. Минем өчен әзгенә экспериментатор, андый циклларга һәрбер артист тотынмас идер, чөнки формасы үзенчәле, ритмнары үзенчәле. Аннан тыңлап өйрәндем дә мин, ноталарда эшләгән, безгә беренче тапкыр мин аны 1-2 ел элек җырлаган идем. Эмиль абый бик якты кабул итте. Искә алу кичәсендә Эмиль Җәләлетдинов башкарган җырлар яңгырады. Бигрәк тә Рөстәм Яхин романсларын ярата иде ул. Аның репертуарында татардан кала рус, итальян җырлары да бар иде. Үзбәкстанның Самарканд шәһәрендә туган җырчы Ташкент һәм Казан консерваторияләрен тәмамлаган. 1962 елдан башлап Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә хезмәт итә һәм гомере буе филармониягә тугры була. Профессиональ җыр сәнгатен пропагандалган, тамашачыларга югары зәвык иңдергән безнең сәхнә остасыбыз иде бит Эмиль ага. Шундый тынгысыз, күңелле кеше иде. Аның белән арада җиңел аралашып, җиңел кеше иде. Впервые увидела в 1969 году Эмиля Усмановича. Это был в оперном театре, проводился концерт, посвященный 7 ноября. И я была так очень удивлена. Это вышел так на сцену, вышел такой красивый, такой величественный человек. И я просто стояла в изумлении, думаю, надо же, и у нашего народа есть такие красавцы. Бәрхет тавышын, тембрын югалтмыйча, ул эшләгән, яшәгән, укыган. Менә шулай. Бит әле вокалны укытканда тембр югалу очраклары була. Тембр югалгач, ул үзендә югалта дигән сүз. Һәрбер җырның эчтәлегенә кереп, эченә кереп, шигъриятенә кереп, шундый менә хис белән, һәрбер үзенчәлеген тавышы белән күрсәтә торган җырчы иде. Яшларың белән килсин, миңа килсин, миңа сагынып килгән ясына. Эмиль Җәләлетдинов чын интеллигент иде, һәр вакыт зәвыклы киенгән. Сәхнәдә дә, тормышта да үзен зыялы шәхес итеп югары дәрәҗәдә тотты. Шул ук вакытта гади дә, һәр кеше белән рәхәтләнеп сөйләшә. Күңелендә авыр булган чакларда да һәр кемгә ачык йөз күрсәтә. Яшьләр белән дә уртак тел таба иде ул. Аларны артык өйрәтмичә генә киңәшләрен дә бирде, мактау сүзләрен дә кызганмады. Иң беренче тапкыр аның белән танышканда ул безнең концертларга, консерваториядә укыган чакта киләдер, экзаменнарга йөридер ул, яшьсезләр белән шулай кызыксынадыр ул. Шул теге менә әле тарихында сөйләп китәдер җырның менә шул елларда язылган, шундый композитор бик яхшы кеше иде, аны беренче шул җырлады дип әйтәдер ул. Бөтенесе шундый тарихын беләдер һәрбер җырның. Узган ел декабрьдә Болгар радиосының 10-нчы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасында Эмиль Җәләлетдиновка татар эстрадасы легендасы исеме биргәннәр иде. Лаек иде ул аңа, шөкер, үкенечкә калмады. Сәхнәдән җырларын да башкарды, тавышы көчле иде, моңы белән бөтен залны тутырды. Бала чактан җырлыйм. Төндә дә, көндез дә. Ул минем иҗат юлым инде, шуңа минем йөрәгемнең ризыгы. Эмиль Җәләлетдинов шигъриятне дә яратты, яттан сөйли иде. Төрле чараларга йөрде, 2 сәгатьлек концерт программалары бар иде. Соңгы шундый концертларының берсе
узган ел Шәриф Камал музеенда булды. Ул үзенең эшенә нинди генә халәттә, нинди генә эштә булса да бик җаваплы карый торган кеше истә калган, чөнки ул концертларына җитди рәвештә әзерләнә. Аның үзенең кулында программасы бар, кулдан язылганмы, бастырылганмы, ләкин аның әзер һәм ул тормышның менә төрле ситуацияларына төрле программалар белән әзер булып килә иде. Һәм шуннан да тагын бер мөһим ягы, ул нинди генә чара булмасын, ул һәрвакыт джентльмен булып кала иде һәм төрле яшьтәге кешеләр белән элемтә кора белә, аралаша белә иде. 90 яшьлек юбилеена да бик әзерләнгән ул, тик өлгерми калды. Бу елның 19 мартында Эмиль Җәләлетдинов бакый дөньяга күчте. Соңгы көннәренә кадәр җырлады ул. Шуның белән бәхетле дә иде. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Свердловск өлкәсе Березовский шәһәрендә татар хәрәкәтен җитәкләүче Фрида Насретдинова. Шушы татар хәрәкәтендә булу белән, татар милләттәшләрем белән аралашу белән үземә рухи ризык алып яшим. Татарның талантлы балалары Казакъстанны яулый. Бу проектта шул зур сәхнәдә Казакъстанда халыкара конкурста үзене күрсәтү, ул үзе бер җиңү безгә. Уралдагы Березовский шәһәрендә урнашкан татар башкорт җәмгыятенә 33 ел. Свердловск өлкәсендә ул иң актив һәм тырыш оешмалардан санала. Березовский татарлары шәһәр Сабан туенда уздыра, төрле конкурсларда да җиңеп килә. 2023 елның башында музей ачтылар. Шәһәрдәге татар хәрәкәтенең башында Фрида Фәрит кызы Насретдинова тора. Быел ул 70 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Уралдагы хезмәттәшләребез бүген әлеге фидакар зат турында сөйләр. Өй янында моторлык яратам, мотор булсын өчен. Чәчкәләр бит инде алар дөнья бизәге күркәмнәр. Тумышы белән Башкортстанның Тәтешле районы Аксай авылыннан булган Фрида Насретдинова инде 45 ел Уралның Березовский шәһәрендә гомер итә. Калада яшәсә дә сала тормышын бик сагына һәм ярата. Чөнки җиргә бөтен теге тискәре хисләр бөтенесе җирдә кала кебек рәхәт була, җанга тынычлык табыла. Шуңа күрә инде менә шулай маташкан булам. Үземнең балалар бакчада эшләр дә соң инде. Анда барып үземчә түгел, монда мин үземчә что хочу, то творю дип әйтте. Фрида Фәрит кызының фатиры да, лоджиясы да яшьлеккә чумган. Биредә чәчәкләрдән башка үсемлекләрне дә күрергә мөмкин. Дүрт кыярны үзе башладым инде, только чирлиләр, паутины, клич белән интектерәмез көннәрне. Утырышабыз. Белгечлеге буенча Фрида Фәрит кызы агроном түгел. Ул Казан шәһәренең финанс институтын тамамлый. Хезмәт стажын Орча сөт заводында гади эшче булып башлаган ханым. Лаеклы ялга инде медицина фондының баш бухгалтеры буларак чыга. Тик 45 яшендә тормышында зур кайгы кичерә. Бердән-бер улы вафат була. Хәзерге көндә оныгы аның өчен юанышы, улын хәтерләтүче якын кеше булып тора. Тормыш төрлечә күрсәтте инде. Яхшысы да булды, яманы да булды. Дуслар бирелгән ныктыгы дусларым булу белән горурланып, мин тормыш авырлыкларын дуслар белән бергә җиңдем дип әйтәсем килә. Үзенең иҗтимагый һәм иҗади эшчәнлеге өчен Фрида Насретдинова Свердловск өлкәсендә Татарстан Республикасының даими вәкиллеге, Бөтен дөнья татар конгрессы һәм башка оешмалар тарафыннан күп санлы рәхмәт хатлары белән бүләкләнгән. Ханымның үҗәтлеге, иганәчеләр белән уртак тел табу сәләте ярдәмендә Березовский татарлары җәмгыяте чәчәк ата. 8нче классны бетергәч, мин мәктәптә производственная бригада дигәнләр бар иде, колхоз кырларын утайдырыйк, уҗымнарны утайдырыйк. 9нчы класс, 8нче класска мин как бригадир производственная бригада булып та йөрдем. Әнә шулай активность минем шул мәктәп елларыннан башлап килгән инде. Мин менә шу кеше белән аралашуна, шунда ниндидер милләткә кагылыш эшләү белән үземнең җаныма тынычлык табам, энергия алам. Шуның белән тукланып яшим дип әйтергә кирәк. Морально һәм духовно. Фрида Насретдинова өйенең ишекләре кунаклар өчен һәрвакыт ачык. Рида Хайдаршина Березовский татарлары хәрәкәтенең башлангычын хәтерләгән кеше. Бүген алар Курай халык ансамбле өчен Сабан туйда башкарылачак җырны сайлый. Халык бәкләнә торган булсын менә. Үзебез бик тала торган булсын инде. Шулай булсын. Күңелдә дә булсын. Сабан туйда да йырларлык булсын. Кеше алдында җырлаган чакта кешедә биеп торырлык булсын. Ана шундый җыр эзләне. Ханымнар фикренчә җыр ул күңел очышы. Бергә башкарган җыр күңелләрне якынайта. Дускаем сиңа әйтәм, гармонышы булсын ярың, гармонышының буыннары сайын мәхәббәт аның.
Татарны чәй эчүдән башка күз алдына да китереп булмый. Бер чыная хуш исле кара чәй белән ике дус үзенең яшерен хыяллары белән уртаклаша. Бер-берсенә теләкләр тели. Тоза булсын, исән булсын, тагы да шулай яшәргә язсын, бергә-бергә. Йырлап йөрсен, биеп йөрсен, ардан башка ул без шиңәбез. Ул туктаса, безнең шәһәрдә татар ния бетә, коллективы. Бетә. Беренче башлап йөрүче ул. Әлеге ханымның язмышы җиңелләрдән түгел. Тик янындагы гүзәл кешеләр һәм матур чәчәкләр аның тормышын бизәп тора. Ул үзе дә күз явын алырлык гөл сыман. Һәр кемнең күңеленә ям өстәп яшәргә тырыша. Алия Садыкова, Әлфия Габдушева, Салават Кыямов, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Татарстан Республикасының яшь тавышлары Казахстан тамашачысының йөрәген яулый. 11 яшьлек Ралина Ибраева Казахстан тавышы балалар бәйгесе барышында Габдулла Тукайның туган тел җырын башкарып, бу проектта лаеклы урын алган. Һәм шушы көннәрдә аның белән Казахстан татарлары һәм башкортлары конгрессы, шулай ук Татарстанның Казахстандагы тулы вәкаләтле вәкиле очрашты. Бәйгедә җиңүче булмаса да, биредә ул күп дуслар таба. Шулай ук Казахстанның зур мәйданчыкларында җырлар башкара алды. Күптән түгел Тукай шигырьләренә җыр башкаручы кызның видеосы Татарстан телеграм-каналларының хиты булды. Казахстан тавышы балалар проектының күрмичә сайлау этабында Татарстаннан килгән яшь җырчы Ралина Ибраева туган тел җырын башкарды. Жюри беренче секундлардан соң гаҗәпләнеп үз арасында татарча җырлыймы сораштылар. Нәтиҗәдә Ралинага жюридә утыручы 4 остазы борылды. Һәм шуннан бирле аның проектта катнашуы башлана. Һәр сәхнәгә чыгу белән ул Казахстан тамашачысын үз энергетика белән мигләгән кешене үзенә гашыйк итә. Проектта катнашу тамамлану һәм туган шәһәре Казанга китү сәбәпле Ралина Татарстан Республикасының Казахстан Республикасындагы тулы вәкаләтле вәкиле Денис Валиев белән очрашты. Безнең өчен 11 яшьлек Казан кызы Ралина җиңүче. Чөнки мондый олы конкурста катнашып, бөтен Казахстанны сокландырган талантлы зур шәхес булып чыккан. Әнисе билгеләп үткәнчә, Ралина балачактан ук вокал белән мавыга. Шул ук вакытта проектларда катнашуны мәктәптә уку белән яхшы берләштерә. Ралина 5 яшьтән музыка белән шигырьләнә башлады. Ул бик матур чыгышлар ясады. Беренче җыраның "Ассаламу алейкум" Роза Ахиярова сүзләрендә Венера Ганеева конкурсында сәхнәгә чыгып үз талантын күрсәтте. Шуннан башлагач без аңладык, Ралина таланты бар, шуңа үстерергә максатларыбыз бар. Һәм бу проектта шул зур сәхнәдә Казахстанда халыкара конкурста үзене күрсәтү, ул үзе бер җиңү безгә. Ралина үзе проектта катнашудан бик дәртле. Бу инде аның 3нче зур телевизион бәйгесе. Моңа кадәр ул Мәскәүдә балалар тавышында катнашкан, шулай ук балалар Евровидениесенең милли сайлап алу финалисты булган. Һәм аның сүзләренчә, нәкъ шул Казахстан тавышы бәйгесе ул өчен иң истә калырлык булды. Мне все понравилось, эмоции незабываемые. Этот проект дал мне много опыта. У меня появилось очень много друзей именно с Казахстана. Без дә Ралинага зур иҗади уңышлар телибез. Әдиләт Хубатова, Баржан Кажиканов, Татарлар, Астана шәһәре, Казахстан. Хөрмәтле тамашачылар, безнең тапшыруыбызны карап барганыгыз өчен рәхмәт. Без сезне сәяхәтләребездә күргәннәр белән, уңган булган милләттәшләребез белән таныштырып барабыз. Тапшыруыбыз 2 атнага ялга китә. Көч туплап, яхшы хәбәрләр белән исән-имин күрешергә язсын. Сау булыгыз.